Декабрь бураннары алып килгән Яңа ел белән котлыйм. Бәйрәмегез мөбарәк, ризык тулы өстәлегез түгәрәк, күңелле, куанычлы булсын. Эшләрегез уң булсын. Күңелегездәге мәрхәмәтлелек нуры йөзегезне тагын бизәсен. Ышанычыгыз, йөрәгегезнең серле бер почмагында сакланган өметләрегез тормышка ашсын. Бәхетегез мөлдерәмә тулып торсын. Гомерегез шатлыклы, куанычлы, мул ризыклы булсын, сәламәтлектә узсын. Өйләрегезгә караңгылык, салкынлык, хәвеф-хәтәр атлап кермәсен, бәла-каза йөрмәсен. Бәхетле мизгелләр, матур вакыйгалар, яхшы хәбәрләр, саулык, сәламәтлек алып килсен Яңа ел. Гаилә бәхетегез учагы гел балкып торсын. Сәламәтлеккә туеп, матур, бәхетле тормышта яшәгез. Яңа ел белән, яңа бәхетләр белән.